Барс Медиа аудио һәм видео кассеталарны күпләп сату буенча Казандагы иң ире компания. Аудио һәм видео кассеталар, компакт һәм DVD дисклар, MP3 һәм MP4 форматлары. Теләсә кайсы мәгълүмат саклау җиһазы һәр вакыт сатуда. Көн саен яңа продукция, татар, рус, чит ил җырлары, караоке, кызыклы кинолар, компьютер уеннары һәм программалар. Үзеңә кирәген сайлап ал. МИН УРАМа 20А. Телефон 19 14 66. Бары тик лицензияле дисклар һәм бары тик Барс Медиа складында. Музыкаль композицияләр яздыру, заманча аранжировка, тавышны көйгә кушу, югары сыйфатлы мастеринг. Буларның барысында Барс Медиа тон студиясендә башкарырга була. Безнең телефон 197979. Рәхим итегез. Микрофон кабызга. Акчарлак иң зур тиражлы газеталарның берсе. Мин нинди? Акчарлак шундый. Мәхәббәт, сөю, уртак түшәк газетасында. Уртак түшәк газетасы. Ашыгыш ярдәм газетасы сәламәтлек турында иң кирәкле газета. Табиб киңәшләре, халык медицинасы ашыгыш ярдәм газетасында. Кәеф ничек? Начар газета. Аның белән күкәй иттереп тә, обой ябыштырып та, хуҗалыкта файдаланып та булмый. Чөнки кәеф ничекне бөтен кеше яратып укый. Сенсацион хәбәрләр, башкалар казып чыгара алмаган кызыклы мәгълүмат, эксклюзив интервьюлар, көндәлек яңалыкларның каймагы, сканворд, йолдызнамә, мәзәкләр, папарацци күчтәнәче, кызыклы конкурслар бары тик Кәеф ничек газетасында. Горпечать нукталарыннан сорагыз һәм язылыгыз. Язылу индексы 00200. Тирән диңгезләрне кичәсем, бар җир шарын иңләп үтәсем. Лай-ла-ла, тирән диңгезләрне кичәсем. Лай-ла-ла, бар җир шарын иңләп үтәсем. Күптән бәхет булып яуасым, ашык күз яшьләрен юарлык, чараларны эзләп табасым. Лай-ла-ла, ашык күз яшьләрен юарлык, лай-ла-ла, чараларны эзләп табасым. Күз яшьләрен юарлык, лай-ла-ла, чараларны эзләп табасым. Килә кайчак сихри моң булып, гармон телләреннән тамасым. Бу җир шарын бөтен галәмне шатлыклы бер җырга саласым. Лай-ла-ла, бу җир шарын бөтен галәмне. Лай-ла-ла,
бүтін ғаламының лай-ла-ла, лай-ла-ла. Шатлықлы бір жырға саласын, шатлықлы бір жырға саласын. Уятты да түннәр мұңы қошып киттілер. Маңғайыма йыллар бір-бір артылы, құйып шигу шиттілер. Кіші бәхітінен күніләшмеймін, кіші қойғысынан күлмеймін. Күзін шешек атқан ағаш көрсем, яз келген деп шаулап ермеймін. Әйләнгәнін вақытта бит инде аңларға, тик һаман да балачактагыдай мин ышанам әле таңнарга. Кеше бәхетеннән күнеләшмеймін, кеше кайгысыннан көлмеймін. Күзен чәчәк аткан ағаш күрсәм, яз килгәнди шаулап йөрмеймін. Җырларымны дуа итеп, таң нурына төреп таратам. Минем бит якташ, сердәш, моңдашларым, ихлас сөю белән яратам. Кеше бәхетеннән күнеләшмеймін, кеше кайгысыннан көлмеймін. Күзен чәчәк аткан ағаш күрсәм, яз килгәнди шаулап йөрмеймін. Кеше бәхетеннән күнеләшмеймін, кеше кайгысыннан көлмеймін. Күзен чәчәк аткан ағаш күрсәм, яз килгәнди шаулап йөрмеймін. Күзен
чәчәк аткан агач күрсәм, яз килгән дип шаулап йөрмимен. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать, исәнмесез, кадерле дуслар, әйбәт кенә килеп җиттегезме? Тазалык, саулыкмы? Ну, мин ничек соң быел? Мин ничек булай? Ничегоман? Ничек мин булай? Нормальнымы? Ничегоман? Как? Ничек? Аха, ярар. Ярар. Буем былтыргыдан үсмәде, артмады 170 сантиметр. Ну, авырлык бераз кимеде. Узган ел мин сезнең каршыгызга чыккан идем 78 килограмм булып, быел калдым 71гә. Аның да 1 килосы концерттан соң бетә инде. 170кә 70 булырга тиеш мин. Аяк размерым үзгәрмәде, 41нче үлчәм. Инде бүтән размерларымны беләсегез килсә, уртак түшәк газетасын укыгыз. В общем, кадерле дуслар, сезнең каршыгызда идеальнейший артист Габделфәт Сафин. Сынап карый, КАРА МӘЧЕ юлында, тукталып калу юк инде безгә баскан урында. Әллә минем бәхетемнән көнләшә КАРА МӘЧЕ, минем кебек юлында бул, син сынап кара. Әллә минем бәхетемнән көнләшә КАРА МӘЧЕ, минем кебек юлында бул, син сынап карамашы. Без сыналган ир-егетләр КАРА МӘЧЕне безгә елмаеп кайтырга ясын, гаиләмә туган нигезгә. Әллә минем бәхетемнән көнләшә КАРА МӘЧЕ, минем кебек юлыңда бул, син сынап карамашы. КАРА МӘЧЕ күзен кысып сәлам биргәли шулай, тик юлыма ак җәймәсен, җәйгән бит әле Ходай. Әллә минем бәхетемнән көнләшә КАРА МӘЧЕ, минем кебек юлыңда бул, син сынап карамашы. Әллә минем бәхетемнән көнләшә КАРА МӘЧЕ, минем кебек юлыңда бул, син сынап карамашы. Минем кебек юлыңда бул КАРА МӘЧЕ.
Беренче поцелуй булды. Значит, дальше да булачак деген сүз. Күні белән туры килмей ул, кая вакытны берәүдә булмый. Менә мин бу әле генә җырлаган җырда иң яраткан куплетым менә бу куплет. Без саналган ир-егетләр кара мәче нибезгә әйләнеп кайтырга язсын, аиләмә туган нигезгә. Шуны менә бу гитарист җегетебез Алмаш Шарифуллин гастрольдә җөргәндә булай дип җырлап йөри. Без саналган ир-егетләр кара мәче нибезгә өйләнеп кайтырга язсын, аиләмә туган нигезгә ди. Балачага инде өйләнмәгән. Балачак, нәкъ синең турыда җырлыйбыз хәзер. Балачак, әйдә. Şapkana bala bular, üskəşlər qolar elik. Ömrünün hər mizgilindən süyüniş ola belik. Камераға қарайма. Ладно, иди. Езі рахмет. Молодец. Молодец.
Кайчанда үсәләр чияләр Безгә күз салыгыз Сыкланып калыгыз Иң матур чагыбыз дияләр Кояшка үрәлеп кызара чияләр Сез икәү бар килгән дияләр Кояшка үрәлеп кызара чияләр Сез икәү бар килгән дияләр Сусыллар, татлылар, иреннәр тәме бар Үбим дип үрелсәң чияләр Сөюен яшергән гашыйклар шикелле Кызарып башларын ияләр Кояшка үрелеп кызара чияләр Сез икәү бар килгән дияләр Кояшка үрелеп кызара чияләр Сез икәү бар килгән дияләр Сөю шул түгелме ансыта күңелне Күз явын алырлык чияләр Пешәбез җәйләрдә яратып үзәйдә Соңлама дияләр Тулышып пешкәннәр кып-кызыл чияләр Сез икәү бәхетле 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 дияләр Сез икәү бәхетле дияләр Сез икәү бәхетле дияләр Әле күптән түгел генә, кадерле дуслар, Казан шәһәребездә Илһам Шакиров исемендәге җыр бәйгесе булып узды. да. Анда иң беренче урынны алган җырчы Илшат Вәлиев, Казан.
Зур рахмәт. 30 мең акчада тоталь ул. Аның шамалап җиргә кирәк. Халит, әйдә теге урам әйләнеп кайтыйк әле бер. Урамнар бар иде бит без яшь чакта. Киттек, давай. Безнең урам, яшел урам, сыкланам күрәмендә. Ничә малай уйнап үстек, тәгәрәп ширемендә. Су буенда каз бәкәсе саклый идек бергәләп. Күбәләкләр куып үстек, кыймаларга үрмәләп. Урам, урам, безнең урам, безгә бәхет юраган. Әйдә яшьти уйна гармон, бер әйләник урамнан. Урам, урам, безнең урам, безгә бәхет юраган. Әйдә яшьти уйна гармон, бер әйләник урамнан. Үсеп җиттек, егете булдык, яга идек ушаклар. Шул ушакта йөрәк ярсу, кайнар иде кочаклар. Төнне буе кызлар кышып, йөргән чаклар бар иде. Гармон уйнап узган чакта, киң урамнар тар иде. Урам, урам, безнең урам, безгә бәхет юраган. Әйдә яшьти уйна гармон, бер әйләник урамнан. Урам, урам, безнең урам, безгә бәхет юраган. Әйдә яшьти уйна гармон, бер әйләник урамнан. Туйлар үткән инде күптән, без бәхетле әтиләр. Сөенеп бергә юылды бәбиләрнең тәдиләр. Язмыш безне айырса да, кирәк булмас үгетләр. Сагынып яшьлек урамын, кайта безнең егетләр. Урам, урам, безнең урам, безгә бәхет юраган. Әйдә яшьти уйна гармон, бер әйләник урамнан. Урам, урам, безнең урам, безгә бәхет юраган. Әйдә яшьти уйна гармон, бер әйләник урамнан. Что такое? Урам, урам, безнең урам, безгә бәхет юраган. Әйдә яшьти уйна гармон, бер әйләник урамнан. Урам, урам, безнең урам, безгә бәхет юраган. Әйдә яшьти уйна гармон, бер әйләник урамнан. Урам, урам, безнең урам, безгә бәхет юраган. Әйдә яшьти уйна гармон, бер әйләник урамнан. Урам, урам, безнең урам, безгә бәхет юраган. Әйдә яшьти уйна гармон, бер әйләник урамнан.
Айя. Скучно миңа бер үземе. Мә? Кулың белән тотынма. Ул бит Кытайныкы. Тиргә ярамый, әни шулай диде. Шак урамга чыгып качтым. Миңа шундый скучно бер үземе. Анау телевизордан парашют тоткан абыйларда "Тогда мы идем к вам" диләр дә килмиләр, алдакчылар. Миңа бит скучно. Мин әнием әйткән идем, әйдә әни иптәшкә миңа бер эт алыйк әле дигән идем. Әни әйтә, эттән миңа аллергия ди. Алай булгач әйдә улдан әбиемне алып киләбез дигән идем. Әтием әйтә, миңа әбиеңнән аллергия ди. Тогда миңа садиктан аллергия. Вот так-то вот. Анда конфет та бирмиләр. Җитмәсә көндез йокла дип башны төяләр. Мин көндез түгел төнне дә йокларга яратмыйм әле. Әтиемнең ачуы килә. Төн уртасы җиттеме, я әни, я әти. Кызым, жыкладыңмы дип сорыйлар. Надоели уже. Мин бер көнне дәшмәдем. Шуннан әти әнигә, әйдә башладыкмы ди. Мин беләм инде аларның нәрсә башлаганнарын. Сикереп кенә тордым да, миннән башка качып юрган астында конфет ашап ятасызмы дидем. Минем дә Илнур дигән малай белән качып конфет ашаганым бар садикта. Шул садикка беренче тапкыр баргач, Илнур дигән малай миннән сорый: "Сиңа ничә яшь ди?" Мин 4 яшь димен. Ул әйтә: "Син малайлар белән кызыксынасыңмы?" ди. Мин юк дидем. Ул әйтә: "Сиңа значит 4 яшь түгел, 3 кына яшь ди." Дөрес әйтми ул. Миңа бит инде уже 5 яшь тула. 1 елдан. Мин даже укыйда беләм әле. Бер көнне әнием белән тим шул тиклем нык итеп ачуланыштылар, 2 көн сөйләшмәделәр. Шуннан әтием әниемә шундый записка язып куйган киштән: "Иртәгә мине сәгать 7-дә уят" дип. Иртән икенче көнне әни дә әтиемә записка язып куйган: "Сәгать 7 тулды тор" дип. Әтием эшкә соңга калды. Габделфәт абыйның концертына билет алып кайткач кына дуслаштылар. Әнием әйтә, ул Габделфәт Сафин ди, ак күлмәген кия дә, чия бакчаларында мини юбкалы кызлар белән хыянат итеп, мунчалар киреп йөри икән ди. Ул бит Габделфәт Сафинның җырлаган җырлары ди. Син инде гөр шулай тырнак астыннан пычрак эзлисең ди. Дөрес әйтми әтием. Әни минең чисталык ярата. Ул гел әтиемнең кесәләрен чистартып кына тора. Бер тин дә калдырмый. Әтием эштән кайтып кирү белән щотканы ала да әтиемнең костюмын тазарта башлый. Әгәр дә инде кара чәч тапса, син кара чәчле хатыннар белән гулять итәсеңме ди. Әгәр дә инде сары чәч тапса, инде марҗаларга яләштеңме ди. Бер көнне әнием бер нинди чәч тә тапмаган иде. Астагфирулла тәүбә, инде пляж башлы хатыннар белән йөрисеңме ди. Бер көнне әтием
эштән кайтып кирде дә, мин йөгереп кенә бардым да, әтиемнең костюмыннан аппак чәч таптым. Шуннан әнигә бардым да, әни, не переживай, әтием бит аппак чәчле карчыклар белән генә йөри дидем. Жай көне мине авылга кайтарып ташлыйлар. Анда минем әбием бар. Минем әбием блатная. Ул Брага перерабатывающий самогонно-аппаратурный заводның директоры булып эшләй. Әбием үзе шулай диде. Ул шундый секретный завод ди, аны беркемгә дә әйтергә ярамый ди, даже участковыйга да. Bir künne әбием самагын кайнатканда мине шухирга куйды. Әгәр дә безнең капка төбенә участковый килеп, әбиең нишли дип сораса, тауык пешерә дип әйтте. Мин шулай басып тора идем. Безнең капка төбенә участковый килеп туктады да, әбиең нишли дип сорады. Мин тауык пешерә дидем. Кашан пешеп чыга ди? Белмим. Әле бит яңа гына тама башлады дидем. Әбием белән тагы бер кызык булды әле. Әбием минем авызын ачып йоклый. Bir künü yugurub kirgan indi, jirga yatib turgan edim, әлі аузымнан тышқан kirdi indi, deyishim авыртады. Шуннан biz yugurub күршедәге Мәмлүха әбекәйгә кирib киттек. Мәмлүха әбекәй народный силитель и кастрасинус булып эшләй. Ул айта, шуннап та синең ишеңә тышкан кергән бугайды. Шуннан үзенең билеккәй генә бер матур песи баласын йоттырды. Теге тышкан чыгып качты, песи баласы әбиемнең ишендә калды. Әбиемнең ише таудан ныграк авырта башлады. Шуннан Мәмлүха әбекәй чыкты да, үзенең зур, кап-кара овчаркасын алып кирде. Теге овчарка авызын зур итеп ачкан, әбиемнең үзен йотарга әйтә. Әтисеннән песи чыгып качкан. Әбием әйтә, кайдан чыккандыр, инде авыздан чыкмады ди. Менә бит ничек авылда рәхәт, онда эт тә бар, песи дә бар, даже попугай да бар. Башы попугай белән кызык булды. Без әтием белән аны Мәскәүдән алып кайттык. Шул Мәскәүгә барганда самолетка киреп утырган идек. Минем янга бер абый туры килде. Әтием икенче урында утыра. Мин теге абыйга, абый, ну, пожалуйста, ну, күчеп утырыгыз инде. Минем бит әтием белән утырасы килә дидем. Теге абый күчми дә, даже уйлап та бирми. Мин даже жыларга җитештем. Әтием әйтә, бесполезно, аңламый, шукша бит ул ди. Шуна мин теге абыйның колагына бер сүз әйткән идем. Теге абый йөгереп икенче урынга барып утырды. Әтием әйтә, нәрсә дидең син аңа, бик тиз күчеп китте ди. Мин аңа, абый, бу самолетта сез утырган урын Мәскәүгә очмый дидем. Вот, шушы Мәскәүдән алып кайткан попугай, вот үзе кыйбат булды ул. Чөнки ул ике телдә сөйләшә. Бер аягын тотсаң татарча сөйләшә, икенче тәпиен тотсаң русча сөйләшә. Мин бер көнне әбием өйдә юкта теге попугайның ике тәпәен бер юлы тарткан идем. Теге попугай, упаду бит, хайван, ди. Ул әле алай гына димей. Ул әшәке сүзләр белән сүгенә. Авылдагы бүтән әбиләрне сүгенергә өйрәтеп битерде. Әбиләрне генә түгел, әбиемнең тавыкларын да. Элек әбиемнең тавыклары беләсезме ничек кыткылдыйлар иде? Кат, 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 катак дип. Хәзер ана сез уйлаганча кыткылдыйлар. Мин попугайны кызык иттем. Мин аны биргә өйрәттем. Хәзер аның сүгенергә хәле дә калмый.
телен шығарады кебек мына шылай деп тұра. Теге Верка Сердючка бар бит, ана шыны құям да, бейтам. Если нам скажут, ваш поезд ушел, мы ответим просто, что подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо. Все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю.
عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين، حبيبي حبيبي يا نور العين، حبيبي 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 يا نور العين يا ساكن خيالي.
ناداني وقال بتحبني. الله عليك الله طمنتني. معاك البداية وكل الحكاية، معاك البداية وكل الحكاية، معاك للنهاية. حبيبي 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 يا نور العين. حبيبي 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 يا نور العين. Кайтканым юк күптән инде, туган як ямьләнгәндер. Яр буйлары шау чәчәктә, таллар бөдрәләнгәндер. Көтәсеңдер мине әни, терелесен яран гөлендә нигәдер. Юлларга карап туймый, көтәсеңдер мине әни.
чакрымнарны гына кен саный, фаны гына шушы дөньяларны үз теләге белән кем ташлый. Ризыкларым өзелмәгән әле, самавырым шыжылый өстәледә. Яшә әле безне куандырып, яшә әле әнкәй, мең яшә. Ризыкларым өзелмәгән әле, самавырым шыжылый өстәледә. Яшә әле безне куандырып, яшә әле әнкәй, мең яшә. Ашъяулыгым тоткан кулларында, туган йортның кайнар сәламе. Ашыгыплар арабыздан китсә, якыннарым ни хәл кичерер. Ризыкларым өзелмәгән әле, самавырым шыжылый өстәледә. Кайгы түшәгеннән күтәрелеп, яшә әле җирдә, мең яшә. Ризыкларым өзелмәгән әле, самавырым шыжылый өстәледә. Яшә әле безне куандырып, яшә әле әнкәй, мең яшә. Әгәр дә игътибар иткән булсагыз, кадерле дуслар, мин быел билетларыма рәсемемне ябыштырмадым. Ни өчен дисәгез, таптап, җыртып, язып, бузып бетерәсез. Таптап, тула рәтләр. Быел мин рәсем урынына рекламалар урнаштырдым. Ну, Акчарлак газетасы турында мин тукталып та тормыйм инде, сөйләп та тормыйм. Аның яхшы газета икәнен сез булай да беләсез. 31,000 тиражы бар икәнен булай да беләсез. Татар басмалары арасында 3нче урынны алып торган булай да беләсез. В общем, мин Акчарлак газетасын тукталып та тормыйм бу газетка, аның турында сөйләүнең мәгънәсе дә юк име. Аны кем чыгарган да беләсез сез. Шундый яхшы газета, атналык газета, атна сайын килгәнен дә беләсез. В общем, бу Акчарлак газетасы турында мин сөйләп тә тормыйм. Әмінә сіз, қадірлі достар, шушы билетларығызны әлі қайларға нетмәгіз. Бұхитларда қоланмағыз андай билетларыны
Шәһәребезнең Җиңү проспекты 35-нче йортта урнашкан Акчарлак кибетенә барып, шушы билетлар белән һәм чакыру билетлары белән дә мин Габделфәттән дип әйтәсез дә, зур күләмле скидка белән Италия, Испаниядә эшләнгән плиткалар, сантехника, вагонка, МДФ панельләре аласыз. Сантехника керә душевой кабина һәм джакузи һәм унитаз. Унитаз бик яхшы китә. Ни өчендер? Менә шушында барсагыз, сез фатирларыгызга ремонтлар ясап, яшь вакытта, энергияле вакытта йортлар салсагыз, Акчарлак кибетендәге продукция белән, менә булырсыз кеше. Аннан соң картайгач та, менә бар иде бит әле безнең япь-яшь чаклары бар иде дип утыра торган булсын. Япь-яшь чаклар бар иде. Япкан идек, ярда балкып калды ул. Ничә еллар сөюте, йөрәкләрдә янды ул. Ничә еллар сөюте, йөрәкләрдә янды ул. Яшь чаклар, матур чаклар, җил чаклар бар иде. Чаклар кайдырлап, янган чаклар бар иде. Япь-яшь чаклар, матур чаклар, җил чаклар бар иде. Чаклар кайдырлап, янган чаклар бар иде. Икәү учак яккан идек, утны сулар актылар. Тормышның барма юлына да сүрелмәде ярсулар. Тормышның барма юлына сүрелмәде ярсулар. Япь-яшь чаклар, матур чаклар, җил чаклар бар иде. Чаклар кайдырлап, янган чаклар бар иде. Япь-яшь чаклар, матур чаклар, җил чаклар бар иде. Чаклар кайдырлап, янган чаклар бар иде. Чаклар кайдырлап, янган чаклар бар иде. Чаклар бар иде. Uşaklar дайдырлап, янган чаклар бар иде. Җил чаклар бар иде. Uşaklar дайдырлап, янган чаклар бар иде. Яшь чаклар, матур чаклар, җил чаклар бар иде. Uşaklar дайдырлап, янган чаклар бар иде. Uşaklar
тырышам мин пресс уйнатырга. Нишәтәсең инде? Минем бер дустым бар. Бик дини кеше инде ул. Аның 3 хатыны бар. Мин әйтәм, ничек соң булай? Дим. Нормальнымы дим. Бик шәп ди Габделфәт ди. Бик рәхәт ди. Һәр кем үз урында, һәр хатын үз урында ди. Ну бер начар ягы бар ди. Нинди начар ягы бар күп хатынлыкның? Эштәшсе бар ярар. Ну бу бик җиңел сорау әле, алай гына биреп булмый. Хөрмәтле хатын-кызлар, сезнең хәзер бәйрәмегез җитә, мин сезне бик яратам. Һәм котлыйм чын күңелемнән. Ну сезнең белән Шәрки арасында нинди аерма бар? А? Ну кемгә, давай. Шәрки тишледә үлә, хатын-кыз үлмимени? Ай, дөрес. Юк, икесе дә аерма дигән мин. Шәрки канны эчә ушып китә, хатын-кыз безелдәп тик җырый. Ансы да бар, өмәруе. Ну менә монсы точно була хәзер. Кем беренче кычкыра? Болды бетте бит инде Шәрки. Яра, моны отучы булмады бүген.
халык киен, халык җырын. Сезнең җырны кадерле дуслар. Айда.
5 минутлык тәнәфес.
шын достым. Ихластан сүйенә хәлләрем яхшыга үз итә ул мине шын достым. Киң яшы акыллы, киң якын достымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын достым, яхшымы, яманмы, барында аңлыйсың, яры бар син шын достым. Җиңеп кайгыларны бергәләшеп кенә аралашып яшик һаманда. Дарысынмыйм дөньяны ниләр кичерсәм дә якын дустым янда булганда. Киң яшы акыллы, киң якын достымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын достым, яхшымы, яманмы, барында аңлыйсың, яры бар син шын достым. Минем бәхетсез димим бу дөньяның әле гүзәллеген күрә алганда. Мин ялгызда димим гел шатланып яшим ышанычлы дуслар янымда. Киң яшы акыллы, киң якын достымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын достым, яхшымы, яманмы, барында аңлыйсың, яры бар син шын достым. Киң яшы акыллы, киң якын достымның рәхмәт сиңа рәхмәт. Шын достым, яхшымы, яманмы, барында аңлыйсың, яры бар син шын достым. Яхшымы, яманмы, барында аңлыйсың, яры бар син шын достым. Бик зур рәхмәт. Шын дусларыма, барлык шын дусларыма сезгә багышлап җырладым мин шын достым дигән җырымны. Чираттагы җырлаган җырым әзрәк кенә мөмсурак булыр. Гашыйк җыры.
аңа бер мирем буламый жаныма өзгәләнәм һаман синсез ялгызлыкта син үзеңне шулай ялгышыма ышандырмыйм сине уйламамын диеп тоткарламыйм китәр юлыңнан бәхет кенә телим гомерлеккә диеп сагынсам да килеп ялыныма ышандырмыйм сине уйламамын диеп тоткарламыйм китәр юлыңнан бәхет кенә телим гомерлеккә диеп сагынсам да килеп ялыныма бәхет кенә телим гомерлеккә диеп сагынсам да килеп ялыныма Бик зур рәхмәт. Һәм инде өр-яңа җыр сезгә тәкъдим итәсем килә. Оскар Усманов көе, Роберт Миңнуллин сүзләре. Син миңа барыбер кадерле.
Бик зур рәхмәт. Дәшмәдем Эштә күрәм сине генә Ә син никтер мине генә Күрмәгәндә яшәдең Соңгы сүзем сау бул инде Миңа кирәктер шул гына Сау бул инде күпме түздем Бүген әмәтемне эздем Сау бул Сау бул Сау бул Тик бәхетле бул Язмағандыр Бәхет сиңа теләдем Бүләк итәм сиңа гөлләр Узды өмет тулы көннәр Кош иреккә йөрәгем Йөрәгем Соңгы сүзем сау бул инде Миңа кирәктер шул гына Сау бул инде күпме түздем Бүген әмәтемне эздем Сау бул Сау бул Сау бул, тик бәхетле бул Сау бул, һәм бәхетле бул Булыр микән Нигә дәшмәдем Синең белән һәр чак уен Сине күрү миңа кыен Тик күренмәс яшьләрем Соңгы сүзем сау бул инде Миңа кирәктер шул гына Сау бул инде күпме түздем Бүген әмәтемне эздем Сау бул Сау бул Сау бул Тик бәхетле бул Сау бул Сау бул Сау бул һәм бәхетле бул Bedeni gönlünde taşır Aşk severi kalmaz Biz böyle yaşarız O da biliyor O da seviyor Bili kafa tutuyor aşka Gözü kara Oyna bildiğin yakıyor Çiçek gibi taze çiçekli bir tanecik Ana sütü gibi tertemiz Du dalenleri lıkır içmeyi Gözleri darıya deniz
душындыр яр Арында шегеді яр Арада сөліні яр Били-били капа тұты яр Ашқа көзі қара Айна білдігіне оқияр Söngüldüğüme bakma Böyle duyda inanma Tuz buz aldı bu kalpa An bin parça Aydım her nefeste Attım her adımda Burada olsan Cancağızım yanımda olsan Çiçek gibi taze çıkmakta bir tanecik Anası gibi tertemiz Dudu derler kır kır içmek Gözler derya deniz O da biliyor O da seviyor Beni kafa tutuyor aşka Gözü kara Ayna bildiğini okuyor Guten Morgen, guten Tag, guten Morgen Genossen. Dünya dolu kazak mazak, gülmeşinden gülersin. Metropolitin, schnell, schnell, politin. Nonişik, nimiş şeybet bilen mi? Kiyav nimiş bitminem. Mine bu kabak dışında ol Germaniyadan alıp kaytıp birdi. Pek köp maşaralarga yoluqqanı birli başımdan solganım da yok. Uze banker ol menim kiyav. Mine şuşu kiyavımның 3 molayı var. Onu suyunda betip özüme şagan yol yerge yaratı. Kolgan ikisi özüne şarlar ahır banker bulurlar. Okşa yaratalar indi. Ey usta edip sonilar ol okşanı. Nişe gitip mine. 5-5'in 25-20'si kısada, 5'si hatırda, hükümetke mine. Şulay da bir günün ortancısı bilay dep ışkındırdı. Pap, benim kompozitör bulasam kila, dey. Otası ayta net problem, dey. Sotavay telefonun oldu da koydadır svant etti de. Tak, irtege konservatoriyaga barırsın. Komissiya oturgan bölmede 2 metrli baraban bulur. Şuna bir gine suğarsın da seni olurlar, dey. Söz söyleşingen, dey. İkinci günü sömsürü kuyulup koytup kirdindi bolakayımның. Otası aytan uçtu, oldular mı, dey. Yok, dey. Почему, dey. Baraban не смог попасть, dey. Ey bolakayım, şuşu baraban kaylarga papaday titken bulsa elle koşan Beethoven bulaydı bit. Son bit ellen indi muda gitti. 3 jırşının ikisi küy yoza hazır. Jırşı degenden onun tegi belekeysi de. Pap, menim de jırşı bulası kile, dey. Otası ayta net problem, dey. İkinci günlük bir yaşık kükey koytarıp koydu. Mine şuşu bir yaşık kükeyini şikiliş bir otna içinde işip bitirsen jırşı bulursan, dey. İşip bitirdi balakayım. Jırşı buldu deysiz mi? Kükey şirilekti. Tege salmalanizmi, salmanalizmi? Ben işten gene külüp duram indi. Это вам не шутки deyip. Ey bu köyümның başı işlemi turgandır indi. Son, kükey işip kine jırşı bulsalar, bu tavuk kayının kükey sola turgan jiri 50 koşan sandugaş bulup sayrar idi. Нәрсе сөйлейдім әлі мен? Шушы банкир кияуым хақында енді. Мен өзім бұлай хайыршығына болсам да, ауылдан бүтін
Бүтін байлығымны түйәп келдім. Бір киянтәм, бір оқлауым, бір иләгім бар еді менің. Зато кияу бай. Оның машинасыдан инде бит әле Мерседес Бенз. Менә шушы кияуым олы малайына АК машинасы бүләк итте. Пока шушы ойыншык машинада йөрергә өйрәнсен дей. Онығым әйтәйінді, АК олдай, очень комфортабельный автомобиль деп расшифровать етіләді. Ана шушы очень комфортабельный автомобилі білән бір күнні балақайым бір итіліп біткен КамАЗға барып бәрілген. Ишел пәрәмә КамАЗның олғы фарысы. Яры әлі тігі КамАЗның ортқа шегінген шағы бұлған. Бәтінлі езіліп біткен бұлар еді. КамАЗны айтты. Ей, мына шетел машинасы деп қызыққан бұлалар. Соң бет мына өзі біздің машиналарға, бигірәкті АК-ға, запчаста бұлары рәхат бет құдайым. Мына менім ұнығым, бірәр ненде болт керексе, 120-лі қодақ олып қойта да тыға да қоя. Әлі бір күнні ұниләгімні тобалмай жофаландым, радиаторын олыштырдым дай. Оқлауымнан карданный вал кірдіріп алған. Атамның отасынан қолған шоп ата қолыпларына текілім шөк кеткен балақайым. Тармазной колодкалар олыштырдымдай. Юри машинасы. Бір күн кибетке барғанда мені де өтіп кетті қатта. Айда бабушка, покатаю бушкадай. Только дай щекушкадай. Бермәсәң фикушкадай. Фиксіңа щекушка деген едім. Прощай, кукушкадай. Шул кетуінен бамперін бүктіріп қойтқан. Ей, балақайым, мен айтам, соң сен бір гіне тапқырда светофорға қорамайсың мұнайсың дейм. Нешлеп қорамасындай? Шушы светофор болғанасын кім бәрдірген деп ойлесаңдай. Бампер керекдей. Күйентемді яшырып қойдым. Надайыл запчасть біле сынап жайт етіп. Күйентеңні жәлләсәң, өзің бампер болырсаңдай. Қорағыз әлейгін әкей, мені бампер күйенте етіп, бір жерге бердірге еті. Йоқ енді мен әйтем, не мағу? Можыш дейді да мені капоты үстіне атландырып, ұтыртып та қойды. Бір жерге бәрілер олдынан екі аяғыңны олға сузарсың да бұла етіптей, амортизировать етерсіңдей. Мен ақмақ келгелегенші қозғалып кетіп табарды. Барам капот үстінде. Қошан менім өзіме капот бұлайынды деп. Милициялар шес беріп қалалар. Теге свадебный картеш куршақ деп өлелер ақыры. Шулайда бірсі туқтатты. Автогражданкағыз бар мыдай? Онығым айты, көзің шыққанмыны ана бет капот үстінде отыр автогражданкадай. Мен де аптырап қалмадым. Я, их бен автогражданка. Только иностранка деген білдім. Фамилияғыз нешектей? Их бен фрау бампер. Мен амортизатор. Онығым механизатор. Подамной капот. Гитлер капот деген білдім. Тегі милиция, гаишник меңа таба келе башлаған еді. Иди махер. Мен шумахер дедім. Шуннан тегені қуш аяқлап тұрып, тибеп тұрып ұшырдым. Ой, бетті дұритті. Фрау бампер тепті. Ай-ай-ай, қолдан евро-доллар кетті деп, тақмақлап, елап қалды теге гаишник. Шеш тебе милиция, майын грушин пенсия. Ей, дұсқайларым, әлі бәләнің қатысы олда болған екен. Қаршыбызға туп-турға туп пашолды бір шатыр, Африка филіміней, қап-қора бір діжіп келе ята. Гос номері 0000. Фәриға вегіз біле бетінді. 000 бұлғаш, правительный номер бетінді. Мен аяқларымны айыры бірақ отырдым. Тәгәді жипна тибе башырға.
Теге джипның шофері көзін ақайтқан. Менің тірі екенлікні көргәш тормозит итерге ойламайды. Менің мұнықта теге тормозларын шиылдатып қарады. Ну уже поздно. Эй, балақайым, мен айтам, тут Формула-1, идем на таран, мен айтам. Ол арада біздің ака теге джипка вжик. Ең тәуде джипның олғы тәрәзәсінен мен ұшып келіп кірдім. Менің орттан ака білән онық. Шушы кірген құттан ортқы тәрәзінен шығып таштық. Мен өзімні космоста шам екен деп тұрам. Яшайка, я Терешкова, полет нормальный деген болдам. Теге чиновникның, как хорошо, что нас любят. Даже пенсионерки к нам навстречу идут дегеніңні естіп қалдым. Мен дәшмей қаламыз сойынды. У вас джип, а у нас ака. Онсы да яры пока дейдім. Яры әлі досқайларым суд юлларында жүрісі болмады. Міне бит кияуімнің ақшасын ешік ярдам етті. Аварияны хүкімет машинасы джипка шебен келіп бәрілген деп оформит еткенлер. Бұл халінде ұнытылды. Тек міне мен ағына мәңгілікке клишка ябышып қалды. Мен қазірлікіше Фәриға бегіз түгілінде Фрау Бампер Шумахер Ферштен. Кияуіме жырда бар әлі. Кияу банкир үзем бампер Ферштен генасен. Айын зіргіт кияуіме капуттыла күрмәсін. Бар тұрауға да тәтімі яшәулер банкир білән. Біз қашан ташырбыз екен ақшаны танкер білән. Ой, метрополитен, шнәл, политин! Бетті-дритті хәлем бітті. Бен гейн на хаус. Немеші оңламасығыз, тәржімәші яллағыз. Құрау салды бар кішін, спасибо данкішін. Метрополитен, давай еще полетим. Шуша банкир кияуынны яратам, не халитин. Мин банкир кияуымнігіне түгел, Габделфәтні дә бик яратам. Шулай итеп сезнең өчен җырлый эстрадабыз Акчарлагы Габделфәт Сафин. Кем болдың сені менің yolыңда ойламаған жерден күтілмегені де шешіп беріп кеттің қолыма Азалия, Азалия Еңір матуры шешеклер арасында әйтірсіман Азалия Яратсаң табарсың ала Азалия
табасыла Азалия Ватсамда кем икәнен тәки белмәдем Шулай да мин көттем, шулай да өмет иттем Әмма ләкин кабып килмәдең Азалия, Азалия Иң матуры чәчәкләр арасында әйтерсең Yarsan tabasıla Azalия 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 İng maturu çiçekler arasında Eylersin Azalия Nini üzüle yarsan tabasıla Azalия Бек зор рахмәт. Болды ма, җитте ме? Менә бер миндә җитешсезлекне күргән бу. Кайда икән ул? Туташ. Менә тере чәчәкләр ничә чәчкә алып килгән кешегә ди. Магнитофонны йөрсәң син чын мужчина буласың ди. İçində garantiyası da var, bir yıldan vatıla degen. Qadirli dostlar, bizning менә tənəffüsdən soң bir zor yanılıq buldu, xəbər buldu. Үзебездә көтмәгән идек. Баласын ашатып Светлана Гайнетдинова килеп җитте. Әлбәттә, алар ишетеп килгән инде ул бүген съемочный группа эшли. Шуңа күрә дә Светлана кирәк. Светланасыз булмый. Безнең кемдер җитешмәй, менә мин аны җырлаганда да миңа кемдер җитешмәй иде. Хәзер җитешә. Безнең татар халкы һәм Башкортстан халкы гомер-гомердән бергә дус булып яшәп килделәр һәм киләләр. Безнең җырчыларыбыз анда барып җырлап кайталар. Аларның җырчылары безгә килеп кеше булалар. Менә безнең дә группабызда булар башкортлар түгел, булар Башкортстан татарлары. Әле күптән түгел генә Башкортстан президенты Мортаза Рахимов указы негезендә татар-башкорт эстрадасының атаклы баянчысы Илшат Фатыйховка Башкортстанның халык артисты дигән исем бирелде.
Котлыйбыз Халид Фатыйхов. Инде аның янында утырган җегетне кем дип белсәгез, ул аның улы. Бу җегет бөтен дөнья гармончыларның, баянчыларның бөтен дөнья конкурсы лауреаты. Беренче премия алган җегет. Инде менә монда Татарстан, менә монда Татарстан. Менә уң якка карасак, җырчы һәм гитарист егетебез Алмаз Шәрифуллин, Швеция. Аранжировка ясаучы һәм синтезаторда Фәнис Мортазин, Голландия. Минем хәзер җырым булачак бик кыска исемле генә, Килә дип атала. Килә ничек була ул урысча? Идет дип ике мәгънәле татарчага әйләндергәндә. Идет берсе не едет, хочу. Килә. Минеке шул булыр инде. Хочу. Бер генә минутларга сине күрәсем килә. Бала-бала булып төшләреңә сайрап керәсем килә. Бала-бала булып төшләреңә сайрап керәсем килә. Бала-бала булып төшләреңә сайрап керәсем килә. Чәчәк җыеп бүләк итәсем килә. Күкрәгеңә башын куеп таңны көтәсем килә. Күкрәгеңә башын куеп таңны көтәсем килә. Күкрәгеңә башын куеп таңны көтәсем килә. Җырлый торган җырың буласым килә. Күңелеңдә саклый торган серең буласым килә. Күңелеңдә саклый торган серең буласым килә. Күңелеңдә саклый торган серең буласым килә. Төшләреңә сайрап керәсем килә. Ике бер генә минутларга сине күрәсем килә. Сине күрәсем килә.
яңшы бураны. Бүген мине сиңа алып килде, бұрма йөрәк сукмады. Бүген мине сиңа алып килде, бұрма йөрәк сукмады. Бәркем монда шулай костюмнарымны иеп барадырым, аукционга куясың мәлне аны диләр. Монда хатлар. Монда юкмы? Хатлар бик күп. Кыска гына тукталып китербез инде. Габделфәт тышкы кыяфәтегез белән бик темпераментный күренәсез, ләкин аны исбатлаучы дәлил кулларыгызда җан юк. Тәннең башка өлеше ничегрәк икән, кай, ятсыз. Нигә соңгы җыр дип куйдың концертыңның исемен? Ничек яшәрбез, ишетми моңлы җырыңны синең, Биектау кыркачык дигән. Нигә соңгы җыр? Эшкә урнашырга вакыт инде миңа. Нигә сезнең концерт соңгы җыр дип атала булды? Икенче юлы концертыңны 19:00 башла әле. 5 сыерны савып өлгереп булмый. Соңгы җырым дип куркытмачы, синең җырсыз, моңсыз нишләрбез? Җырлагына Сафин эшләмәсен, синең өчен үзебез эшләрбез. Бүтән җырламыйм, соңгы җыр дип бөгештермәсен алай. Тавышың кер, үзең матур, җырла давай. Безнең ниләр арасында, чиновниклар дип әйтәбез бит инде, түрәләр арасында шигърият белән шөгыльләнүчеләр бик аз. Ләкин Апас районы хакимияте башлыгы Азат Сафинович Ханифатуллин бу списокка керми. Ул үзенең эшен шигърият белән бергә үреп бара. Менә аның оныттырма дигән җырын
Хәзер мен җырларга җыенам, аның көен язды Тәслимә Низами. Беләсезме сез аны теге хыянәтне язып мине кичкә исән калдырган. Тәслимә Низами менә монда утыра ул ана. Күрен әле Тәслимә ханым. Оныттырма.
Тәслимә Низами менде үзе. Кадерле тамашачылар, менә без Габделфәт белән язмыш, ярангелем, бәгыт кошым, хыянәт җырлары белән бергә уртак җимешләр тудырдык. Аларны сезгә менә шулай иттереп, сезнең йөрәгегезгә җиткергән өчен Габделфәткә зур рәхмәт. Һәм бүген без бергәләп килергә тиеш идек Азат Сафинович белән, ләкин аның срочный эше чыкты. Ул сиңа бик зур рәхмәтләр җиткерде. Безнең апаш җирендә бик матур итеп җылы очрашулар оештырырбыз дип вәгъдә итте. Габделфәт, сиңа иҗат уңышлары телим, саулык телим һәм юлларың имен булсын. Минем балык бистәсендә бик якын дустым бар, шагыйрь Вазих Фатыйхов. Бик якын дустым инде, главадан соң. Илфат Дәүләтшин кие, шагыйрь Вазих Фатыйхов сүзләре. Соңгы кыңгырау. Bir qarasam мәхәббәтем, bir qarasam сеңлемсин. Таптаянына чыкканда кагылып киттең ялгыш. Язмышларда ялгышлар бар, бу ялгыш татлы ялгыш. Соңгы кыңгырау шыңлама, йөрәк бар тыялмаган. Үзү кушысын яратып, яратып туялмаган. Toydum, minde toydum, жалылык араларда. Нинди күзләр белән карыйм дәрестә балаларга. Ничәгә күз арасыннан уялмыйм сиңа карап. Назлы карашыңа урап, дәшәсең ярат, ярат. Соңгы кыңгырау шыңлама, йөрәк бар
кешесін яратып тояламаған Соңғы қыңғырау шыңлама Йөрәк бар тыяламаған Үзу кешесін яратып тояламаған Соңгы кыңгырау соңгы жыр соңгы кыңгырау соңгы жыр Габделфәт тукта бер биеп калале. Гармонга да бибез, кальянга да бибез. Безнең әле күбәләкләр кебек чагыбыз дибез. Безнең әле күбәләкләр кебек чагыбыз дибез. Бибез, иң яраткан киебез, якты көнгә үрләбезкән Татарстан гөлебез. Бибез, иң яраткан киебез, якты көнгә үрләбезкән Татарстан гөлебез. Идел-көйнең буйларында Акчарлаклар тавышы, шат җыр булып ишетелә йөрәкләрнең кагышы. Шат җыр булып ишетелә йөрәкләрнең кагышы. Бибез, иң яраткан киебез, якты көнгә үрләбезкән Татарстан гөлебез. Бибез, иң яраткан киебез, якты көнгә үрләбезкән Татарстан гөлебез. Безнең байлык кара алтын, иген үскән киң кырлар. Без биемей кем биесен, без җырламый кем җырлар. Без биемей кем биесен, без җырламый кем җырлар. Бибез, иң яраткан киебез, якты көнгә үрләбезкән Татарстан гөлебез. Бибез, иң яраткан киебез, якты көнгә үрләбезкән Татарстан гөлебез. Бибез, ләдәрне һич киметмибез. Ай кояшны әйләнергә чак-чак ышып китмибез. Ай кояшны әйләнергә чак-чак ышып китмибез. Бибез, иң яраткан киебез, якты көнгә үрләбезкән Татарстан гөлебез. Бибез, иң яраткан киебез, якты көнгә үрләбезкән Татарстан гөлебез.
Яктыпинга үрләп үскән Татарстан гөлебез, бибез, бибез, иң яраткан көебез. Яктыпинга үрләп үскән Татарстан гөлебез, бибез, бибез, иң яраткан көебез. Яктыпинга үрләп үскән Татарстан гөлебез, бибез, бибез, иң яраткан көебез. Яктыпинга үрләп үскән Татарстан гөлебез. Biz kavuşkan bu günge Seni bülek etken için Rahmet okuyum bugünde Seni tataş tünlerimde Yaktırıp gitti zaman Berge şapta yolumuzni Kaplamaz menge tuman Rahmetinde kavuşturdu Bizni Mart Salkınнары Әлі sönmezke yana bit Мәхәббәт ялкыннары Рәхмәтинде кавыштырды Безне Мart Салкыннары Әлі sönmezke yana bit Мәхәббәт ялкыннары Белән төн тигезләште Без кавыштык без бергә Тигез гомер итик әле Икәү бергә гомергә Бер көн сине күрмәсәм дә Боеган авылдасың Синнән бәхетемнән генә Ходаем аермасын Рәхмәтинде кавыштырды Безне Мart Салкыннары Әлі sönmezke yana bit Мәхәббәт ялкыннары Рәхмәтинде кавыштырды Безне Мart Салкыннары Әлі sönmezke yana bit Мәхәббәт ялкыннары Башкортстанның атказанган артисткасы Лилия Фатыйхова, Уфа. Баянчыларның бөтен дөнья конкурс лауреаты Айнур Фатыйхов, Уфа. Фатыйховлар гаиләсе. Репетитор-педагог, балетмейстер. Татарстанның халык артисты Фердинанд Гимадиев, Уфа, Казан. Биючеләребез Гөлнара Хабибрахманова, Кукмара һәм Эльмира Хамидуллина.
Чаршаулы. Җырчыларның Илһам Шакиров исемендәге конкурсы лауреаты Илшат Вәлиев, Казан. Алтын барс конкурсы лауреаты Альбина Апанаева. Алмаз Шарифуллин, гитара һәм җыр. Фәнис Мортазин, аранжировка һәм синтезатор. Декорация Мәскәүдән кайтартылды, дизайнер Светлана Иванова. Тауыш операторы Олег Сосновский үзе. Ут киләүче егетебез Дмитрий Губский. Администратор Альберт Низамов, башкаручы директор Гөлшат Имадиева, техник директор Дания Кушмина, генераль продюсер һәм режиссер Рузиля Сафина.